ширләмәде, урын өстендә ятмады һәм бер нәрсә дә моның турында кисәтмәдә дә сәбәп тә юк иде. Ул көнне ничек булды ул сезнең ул көннез? Ул көнне Зәмирә без менә ул көнне 3 июль иде. 3 июль ял көне иде. Әле дә хәтерлим. Алдагы көнне, шимбә көнне без бардык аның туганнарына, туган көнгә. Кич белән мин эшләдем Әлдермеш авылында. Юбилей иде. Һәм Линар машина белән мине анда алып барды. Машинада 2 сәгать көтеп утырды әле мине эшләгәнне. Аннан соң инде өйгә кайтып, ашадык, яттык, җыкларга. Камил Мәскәүдә, Айлина 2нче көнне ял көнне Чаллыга эше белән китте. Ә без икебез генә ул көнне 3 июльне тулайым бергә булдык. Иртән тордык, ашадык, эчтек. Киттек кибеткә продукция алырга. Бер атнага без шулай алабыз ял көннәрен. Продукция алып, аннан соң ял итәргә барырга тиеш идек 11 июльдә. Путевкалар алынган иде инде. Бик көтте ул ялны, бик көтте. Өйгә кайттык, обедлар ашадык, йокларга яттык. Аннан соң 2ләрдә торып, безнең шундый традиция бар иде, аны бөтен кеше белә инде. Миңа язылган кешеләр беләләр, без җәяү йөрергә яратадыр, кулга кул тотынышып, без яратадыр, без шунлап торып, без чит-илгә барсак та гел җәяү йөрибез шулай. Без чыгып киттек традиция буенча, әйдә йөреп киләбез дип, автобус белән менә монда Камалга хәтле килдек. Камал театры янында төшеп, Кабан күле менә зур, шулай зур түгәрәк буенча тулайым Кабан күлен шулай үттек. Һәм беләсеңме, менә Зәмирә, ул көнне мин бер тапкыр да кулыма телефон алмадым. Югыйсә мин бит инде гел нәрсә булса да төшерәм, сторислар төшерәм, тегеләр сөйлим, теге фотолар, видеолар, гел бит инде мин теге блогер буларак, теге һәрвакыт теге ничектер гел. Әмма мин аласым да килмәде менә. Ничектер мин беләм, аннан соң Линар ул төшергә яратмаганны. Мин әйтәм, бүген менә ничектер менә икебез генә булыйк әле дип, без шундый күп сөйләштек ул көнне. Шундый рәхәт, тыныч иде. Аннан соң шул бер зур шул Кабан күлен йөреп, аннан соң чыктык яңа менә бу Мәскәү урамында кафелар яңа ачтылар. Шунда утырдык, кофе эчтек. Аннан бер танышыбызны очраттык әле, ул килеп әйтте миңа тоже сүзләр, концерт турында да бик күп сүзләр ниттек. Аннан соң бардык дальше. Менә шул концерт турында сөйләде. Мәйтәм, Линар, минем соңгы арада ничектер концерт вообще бирәсе килми. Ничектер мәйтәм, читләшә башладым соң. Мәйтәм, 50 яшемдә җитә бит инде 2 елдан соң мәйтәм, барыбер үткәрәсе булырдыр инде. Линар шул вакытта әйтте, обязательно үткәрергә кирәк. Аңарчы яңа җырлар кирәк сиңа яңа җырлар кирәк дип, яңа ниләр тупларга кирәк дип, шулай әйтеп, нидер сөйләшеп, шулай әйтәм бит. Аннан соң Баум урамына чыктык, анда инде менә әйтәм, бер җирдә кич бит уже теге капкалап алабыз дип, шунда бер кафега утырып ашадык. Сәгать 7ләрдә уже без орылган иде инде 2дән 7гә хәтле йөреп. Такси белән кайтып киттек өйгә. Өйгә кайткач әле чәйләр эчтек, фруктлар ашадык. Телевизор артына утырып кинолар карадык. Менә әйтәм бит, теге ир белән хатын булгач әйткәләшәсең дә, нитәсең бит, була бит инде андый көннәр. Теге сер түгел, теге без гыргыр белән яшәмәдек. Ул көнне без ник бер әйткәләшсәк, ник бер ашалышсак, ник бер үпкәләшсәк, менә беләсеңме, бу Аллаһ Тәгалә бүләк иткән менә ул көнне. Һәм бүләк иткән кебек соңгы көнегез бергә булыгыз дип, хәтта балалар да булмады, хәтта Айлина да булмады бит безнең белән ул көнне. Китеп барды Чаллыга. Кичке 17 мин Айлинага шалтыратам. Әйтәм, кызым, сез чыктыгызмы әле Чаллыда? Менә әни әле генә чыктык, заправкага кирдек, юлга чыгабыз дип, трубканы куюым булды. Кухняга чыгам, Линарга әйтергә шуны. Карасам, Линар кухняда нәрсәдер өстән изли, карвалон нәрсә. Әйтәм, нәрсә булды? Чөтем менә монда яна ди. Янамын да ди. Мәйтәм, йөрәк авыртам. Юк, йөрәк авыртмый. Мәйтәм, әйдә давление үлчик. Давление үлчәдек, 170-кә 120. Аның булай да югары давление иде. Гел шәдәре давлениедан. Бердән бер нәрсә иде, аның югары давление иде гел. Һәм шул вакытта скорый чакырдык. Мәйтәм, ят. Әле бит аңарчы берничә көн элек Шатунов үлгән иде. Һәм менә шул инфарктның нәрсә икәнлеген мин уже кызыксына башладым. Шуннан соң мин монда яна башладым. Мин уже интә башладым, каушый башладым, мен әйтәм, ичем пыша, ятырга куштым аны. Мен әйтәм, ят. Вообще бер нәрсә мен әйтәм, нитмә, только ят. Скорый тиз килде. Ансына рәхмәт, скорый тиз килде. Скорый килгәндә ул исән иде, әле сөйләшәдер, әле
Пульс өлчәделәр, пульс резко төшкән иде, 90-га җитмеш иде уже. Инфаркт та шулай була икән. Башта югары менә резко төшә. Аннан соңында уже аның менә бераз ни чыкты. Нәрсә инде, парланды бераз ни. Тирләде. Аннан соң кардиограмма алдылар. Кардиограмма алгач, ул үзе сизгәндер инде, инфаркт ди. Врачлар бер сүз әйтми. Сейчас мы вас собираем в больницу, поедете за инде. Лежите пока инде. Шуннан коридорга чыгып, миңа әйтте инде. Инфаркт, ищите мужчин дип инде. Мен чаптым инде подъезд буенча. Төн бит инде уртасы, һәрбер ишеккә чабам. Кагам, бер кеше ачмый, 5-нче этажга хәтле төштем. 5-нче этажда Аллага шөкер бер күршеләр ачтылар, өйдә булдылар. Мен там срочно мужчина ишек дип шулай. Чаптым аннары кире шул Ленар янына. Носилка алып килделәр. Һәм носилка күчерәсе бар аны. Кровать өстендә ята бит, аны күтәреп булмый берничә Ленар зур иде бит. Шуннан әкрен үзенә күчәргә куштылар. Шул носилка ул шундый ни шикелле, клеенчатый, менә кул белән күтәрә торган кара. Һәм инде Ленар шунда күчкәндә әле, исән иде әле. Шунда күчкәч резко менә шулай зәңгәрләнде дә һәм сулыш алмый башлады. Һәм мин инде анда вакытта кычкыра башладым. Мин күпме үлемне кичерсәм дә тормышымда, име күп югалтуларны беренче тапкыр минем күз алдымда кеше үлде менә. Беренче тапкыр булды инде. Хәл мин үз күзләрем белән күрдем, ничек була ул. Һәм әлбәттә мин кычкыра башладым, мине күп чыгардылар спальнядан. Алар чыктылар беттеге нигә электрошок. Һәм электрошок белән алар бик озак маташтылар, аны ниттеләр, йөрәген куштылар. Аннан соң шул кушып җибәрделәр. Скорыйга төшеп, инде мин бергә бардык. Скорый эчендә ул әле сулый иде, скорый эчендә штаб кысты әле ул анда. Вот, аннан соң шул больницага реанимация алып кирип китеп, шул противошоковое отделениедә мин инде шунда сагать ярым утырганмындыр, бәлки 2 сәгать булгандыр мин. И 0:20 12 толып 20 минутта чыгып киттеләр миңа. Бездә тырыштык ди, но вот шулай итеп 4 июльдә һәм менә шул вакытта аңлыйсың, менә без бөтенебез дөнья куып яшибез бит инде. Минем белән бу хәл булмас дип уйлыйбыз без. Һәм булырга язмасын әлбәттә, ләкин менә һәрбер секунд соңгы булырга мөмкин икән. Менә бит бер нәрсә дә бернинди ни юк иде бит. Сәбәп тә юк иде. Теге ул көнне бер нәрсәгә нервланса дип уйлар идең әле, бәлки шуңа да нервланды дип. Ну, ләкин әйтәсе килә инде, соңгы 2 елны ул бик каты кичерде, менә эшендә бик зур ниләр булды, борчулар булды аның. Ул бик нык аладыр күңелгә, барсында ирләр алар җыеп бара бит бөтенесе. Йөрәгенә җыеп барган. Йөрәгенә җыеп барган һәм врачлар әйттеләр. При таком инфаркте кеше исән калмый. Это был обширный инфаркт. Бөтен сосудлары, бөтен передний стенкаларга хәтле были задеты дип әйттеләр инде. Шуңа күрә язмыш шулай язган. Менә шунысы язмыш